أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في الكتاب الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور البدعة وكل بدعة الدلالة وكل دلالة في النار أما بعد Барча мәхлукатларны юктан бар итеп, нигъмәтләп вә тәрбияләп торган, мәгъбуд бил-хак булган Раббыбыз Аллага күңел түрләребездән чыккан хәмд-сәнәләребез булса иде. Ахыргы пигамбәребезгә Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә салават шәрифләребез ирешеп торса иде. Аның әһле бәйтенә, аның сәхабәләренә ридвануллаһи алейһим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде. Аллаһ Тәгаләнең китабы артыннан һәм пигамбәребезнең сөннәте артыннан ияргән барча мөэмин мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламнәре булса иде. Гөселләнеп һәм тәһарәтләнеп, олуг булган җомга намазының фарызын үтим дип килгән мөэмин вә мөслимә кардәшләремә әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Дөреслектә, Рамазан айларыбыз үтте. Яңа айларыбыз туып, ул айлар да тәмамлана. Һәм инде кеше дәвере күбек ел үтә. Кеше туа, сабый була, яшь үсмергә әйләнә, җегеткә әйләнә, аннан соң ир була һәм картаеп, әлбәттә, бабай була. Картлык һәрберебезгә килә торган мизгел. Картлык, Раббыбызның кануны. Картлык ул үлем алдында ахыргы тукталыш. Һәм бары без, бу мәчеттә җыелган кардәшләр, инша Алла Рахман, Аллаһ Тәгалә язса, картаербыз. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Муъмин сүрәсенең 67 нче аятендә болай дип әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, Һуәлләзи халакакум мин тураб, Сумма мин нутфатин сумма мин галакатин сумма юхриҗукум тифлән сумма литаблугу ашуддукум сумма литакуну шуюхан ва минкум ман ятаваффа мин кабл ва литаблугу ва литаблугу ва литаблугу аҗәлән мусамма ва ләгалләкум тәгъкилун. Аллаһ Адәмне туфрактан халык кылды. Сыңра безне бер тамчы судан, сыңра ул суны оешкан кан кылды, сыңра бала хәлендәге анагыздан тудырды, сыңра үстерде. Аннары кайберләрегезне картлык, картлык зәгыйфьлегенә ирештерде, вә сезнең кайберләрегез карлык, картлыкка кадәр ирешмичә үлделәр. Аллаһ сезгә бу эшләрне шулай кылды һәркем билгеләнгән гомер яшәсен өчен. Гаять гакылларыгызны эшләтеп Аллаһуга иман китерерсез. Аллаһ Субханаху ва Тәгалә Коръәндә безнең тормышыбыз турында Адам алейһиссәламнән алып бүгенге ахыргы кешеләр туып барган ысулларын безгә аңлатып күрсәтә. Бу, Аллаһ Тәгалә кушкан кагыйдә һәм бу кагыйдән бер-беребез дә уза алмый. Һәрберебез туабыз, һәрберебез үсәбез. Аллаһ Тәгалә кемгә гомер бирә, ул картаеп үлә. Кемгәдер Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә гомерен кыскарак итеп бирә һәм ул инде яшь вакытында да бакыйлыкка күчә. Пәйгамбәребез алейһиссәләтү вәссәлам аны белеп, пәйгамбәребез аны аңнап, Еш шундый дога кылган булган, Аллаһумма инни әгъузу бикә минәл аҗзи вәл кәсли вәл җубни вәл бухли, Аллаһым, мине бичаралыктан, ялкаулыктан, саранлыктан, артык зәгыйфьлектән картлык вакытында сакла, Сиңа гына сыенам, дип Пәйгамбәребез алейһиссәләтү вәссәлам дога кылган. Һәм бу доганы, әлбәттә, Пәйгамбәребез алейһиссәләтү вәссәламнең сәхабәләре дә кабатлаган. Һәм аңлагандар алар, һәрбер вакытта кешегә картлык белән зәгыйфьлек килә. Һәм ул зәгыйфьлек килгәч, кеше үзе эшләгән эшне дә аңлап бетми, сөйләгән эшне дә, дип әйтик инде, сөйләгән сүзен дә аңлап бетми. Һәм күп кешеләр Адам алейхиссәламнән алып мәңге яшәргә теләгәннәр. Беләбез, Аллаһ субханаху ва тәгалә Адам алейхиссәлам анабыз, ана Хава җәннәттә булган вакытында шайтан, иблис ләгънатуллаһи алейхи килеп аларга вәгъдә бирә. Нәрсә ди? Әгәр дә ки менә бу ризыкны, менә бу җимешне капсагыз, сез мәңгелек яшәрсез, беркайчан да үлмәссегез, дип әйтә. Моның белән ул Адәм алейһиссәламне һәм Һава радиаллаһу анһумны адаштырды һәм бутады. Һәм бу теләк безнең Адәм алейһиссәламнең балаларында да бүгенге көндә дә ул безнең бар. Без бүгенге көндә дә, әгәр кемнән сорасаң, мәңгелек яшәргә телисеңме? Әйе, телибез. 100 елга яшәргә телибез, 200 гә кадәр яшәргә теләр идек, әгәр дә ки мөмкинчелек булса. Ләкин урта яшәгән яшьләребез 70, 80, иң сирәк 90 һәм инде аңардан да сирәгрәк 100 гә кадәр җитә торган кешеләребез. Шулай Аллаһ Тәгалә безне яраткан. Һәм инде аңларга кирәк, картаю һәм инде өлкән яшьтәгә җитү ул да хикмәт. Һәм картлык да дөрес булырга тиеш. Картлык хикмәтсез, гыйбадәтсез ул горурлык түгел, җәмәгать. Ул бик ямьсез күрсәтмә. Кайбер вакытта безгә урамда, безнең яшәгән йортларыбызда шундый аксакаллы бабайлар очрый, кайсылары 80 яшьне узып әлегә хәрам ризыктан киселмәгәндер. Гадәттәге буенча совет чорыннан алып һәр көн саен яки атнасына бер тапкыр аракысын каба. Кайбер бабайлар өлкән яшьтәгә җитеп һаман нидер начар гадәтләрен ташламый, кайберләр һаман, дип әйтик инде, фахишәчелеккә, зинага батып яшиләр, һәм бу бик ямьсез күрсәтмә. Чөнки безгә бабаларыбыз, безнең әбиләребез яшь буыннарга үрнәк күрсәтергә тиешләр. Һәм моның турында Аллаһ субхан Аллаһ Тәгаләнең илчесе пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам болай дип әйткән: 60 яшькә җитеп гыйбадәт кылмаган кешенең Аллаһы алдында акланулары саналмаячак дигән. Ягъни инде 60 яшькә яшьтең җиттең икән, шул вакытта да гыйбадәт кылмыйсың икән, ул вакытта бернинди дә аклану Аллаһ Тәгалә тарафында кабул булмаячак. Мин яшь булдым, мин тегендә бардым, мин монда булдым, Аллаһ Тәгалә аны ишетмәс, Аллаһ Тәгалә аны тыңламас һәм аның әйткән сүзләрен кабул итмәс. Безнең бабаларыбыз хикмәтле дәгъваты сәбәбе буенча, хикмәтле дәгъваты сәбәбе буенча безгә кадәр, яшь буыннарга кадәр динебез җитте. Совет чорларында динебез тыелган вакытында хикмәт сәбәбе буенча динебез Аллаһка шөкер сакланып калды. Һәм Аллаһ субханаху ва тәгалә дә Коръән Кәримдә гыйлем белән кешеләрегезне өндәмәгез, хикмәт белән өндәгез дип әйткән. Удъу иля сабили раббика бил хикмәти вәл мәүгыйзати хәсәнә. Бер-берегезне динегезгә чакырган вакытта, Раббыгызның динегезгә чакырган вакытта хикмәт белән өндәгез дип әйткән. Хикмәт ул безнең картлыкның ысулы булырга тиеш. Шулай ук инде таралган мәшһүр Амар Хаям дигән сүзләре дә бар. Кайбер вакытта картлык хикмәт белән килә, ә кайбер явыз кешеләргә картлык үзе генә килә дип әйткән. Менә бу сүзләрне онытмыйча, без инде яшәргә тырышырга тиешбез. Һәм инде безнең карт бабайларыбыз да, әбиләребез дә яшьләрнең фикерләренә колак салырга, алар белән исәпләшергә тиешләр. Казанның барлык мәчетләренә күз салсак, барлык мәчетләрдә диярәк яшь имамлар эшли, өлкән яшьтәге аксакаллар үзенең төпле киңәшләре белән имамларга ярдәм итеп торалар. Бу күркәм тәҗрибә алга таба да шулай матур итеп дәвам итергә кирәк дип уйлыйм. Чөнки бабайларда, Аллага шөкер, бар хикмәт, бабайларда бар тәҗрибә, һәм ул тәҗрибә белән әгәр дә ки алар яшь имамлар белән уртаклашсалар, яшь имамлар ошбу сүзләрне ишетеп колак салсалар, үзләренең тормышларында, үзләренең гыйбадәтләрендә менә бу киңәшләрне куллансак, иншалла матур, матур киләчәгебез булачак. Һәм инде яшь кешеләргә дә пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам болай дип әйткән: карт кешегә булышкан өчен һәр яшь кешегә аның картайган көннәрендә Аллаһ булыша торган йомшак кешеләрне җибәрер дип әйткән. Тирмизи җыентыгында бу хәдис килә. Әгәр дә ки син үзеңә картайган көннәреңдә яныңда йомшак һәм мәрхәмәтле кешеләр булуын телисең икән, ул вакытта син менә бу көннәрендә яшь булган вакытында бабаларыгызга да, әбиләрегезгә дә ихтирамлы булыгыз дип әйткән пәйгамбәребез. Һәм инде яннарыбызда, алларыбызда монда безнең мәчеткә йөри торган Альмира апа Диатуллина дигән апаны беләсездер, күрәсездер. Ул инде паспортларда да менә бу фотоны яулыкта куюның хакын нитеп яулап чыкты дип әйтик инде судлар аша. Менә бу хак хәзер безнең хатын-кызларыбызда, безнең әниләребездә ул хак бар. Паспортка фотога төшәргә телибез икән, яулык белән төшәбез. Һәм инде Альмира апа күп еллар буе безнең менә бу мәчеткә йөрде. Шулай бит? Әгәр дә ки инде сез аны Рамазан аенда күргән булсагыз, ул монда иде, ләкин инде кызганычка аның аңын югалтып, бу апа ава да һәм инде аягын сындыра. Уйлап карагыз әле, өлкән яшьтәге 80 яшьтән узган әби аягын сындыру бик, дип әйтик инде, аның начар дәвамчылык булырга мөмкин, сөякләре нитер микән, юк микән, менә сез монда утырган кешеләр берәгез беләдерегез моны, ишетәдерегез менә, Әлмира апа ауды, аягын сындырды, ишеттегезме? Беләсезме аны? Юк, белмисез. Нигә дип әйтсәгез, чөнки безнең җәмәгатьтә бер-беребезгә, хәтта инде өлкән яшьтәге кешеләребезгә кызыксыну юк. Әбиләребез, бабайларыбыз өчен без кызыксынмыйбыз. Безнең берничә дистәләгән бабайларыбыз бар. Бабайларыбыз кайбер вакытта таравих намазлардан соң чыгып, мине берәкем өйгә илтер микән, илтемәс микән, юк, бабай, мин в другую сторону еду, мин монда бармыйм, миңа не по пути дип, бабайларны кайбер вакытта сәгатьләр буе көттереп торабыз. Безнең ничә барлык ветеран калды? Берничә, менә мин инде белгән ветераныбыз, чын сугышта катнашкан ветеран, ул да булса Гали абыебыз, ветеран войны дип әйтәбез. Шулай бит, ул бердән бер генә калды. Аның белән сез бөтенегез таныша аласыз. Әгәр дә теләгегез булса, бүгенге җомга намазында ул монда. Ләкин елдан ел сугышны чын күргән, сугышта чын катнашкан кешеләр әзәеп бара. Һәм инде безгә, мөселман булган кардәшләребезгә аларны хөрмәтләп, аларның хаҗәтләрен, аларның таләпләрен үтәргә тырышырга тиешбез. Чөнки бүген алар бар, иртәгә Алла сакласын, берничә елдан соң алар калмый да, алар юк була. Һәм инде бүгенге көн 21 июнь беләбез, иртәгә 22 июнь була. Бөек Ватан сугышы башланып җибәргән көн, 41 елда 22 июнь көнне таннан алып фашистлар безнең инде дәүләтебезне һөҗүм итеп алырга теләк бирделәр һәм инде сугыш башланган көннәрнең берсе. Шул көннәрне без онытмаска кирәк һәм инде бабаларыбызны кешебездән килгәнчә кадәр хөрмәт итәргә тиешбез. Һәм инде ул сүздә генә булырга тиеш түгел, ул безнең эшләребездә дә булырга тиеш. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам, мәсәлән, Бухари җыентыгында килә шундый сүз, Муаз радиаллаһу анху бер намазны алып барган вакытта зак-зак сузып Коръән укыган. Һәм Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам аңа кисәтеп әйткән, әрләмәгән дә, ләкин аңа киләчәктә син күрәсең икән, җәмәгатьтә өлкән яшьтәге бабайлар бар икән, әбиләр бар икән, яки кечкенә балалар икән, намазларыңны кыска сүрәләр белән укы дип Муаз радиаллаһу анхуны Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам кисәткән. Шулай ук Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам вакытында бер өлкән яшьтәге бабай, чүлдән килгән бер бабай Пәйгамбәребезне күрергә тели. Һәм яшьләр, әлбәттә, инде менә безнең гадәт буенча алар инде Пәйгамбәребезне сырып алганнар, аңа сораулар бирәләр, янында бик, дип әйтик инде, тыгыз итеп җыелганнар. Һәм инде бу бабай үтәргә тырыша, ә моны җибәрмиләр. Һәм Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам бу әйберне күреп алган да әйткән, бу бабайны уздырыгыз, юл бирегез, дип әйткән. Юл бирегез. Һәм инде юлларны биреп ачылгач, мәшһүр булган хәдисне Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам шул вакытта әйткән, мән, кем дә кем яшь кешеләргә йомшак булмаса һәм өлкән яшьлеләргә ихтирамлы булмаса, ул бездән түгел, безнең динебездән түгел дип әйткән Пәйгамбәребез. Шуңа күрә инде Пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламның сүзләрен тыңлап, безнең калган ветераннарыбызга, Бөек Ватан сугышыбызның ветераннарына, ветеран трудаларга, калган кардәшләребезгә без инде әлбәттә үзебезнең ихтираларыбызны һәм ярдәмнәребезне күрсәтергә тиешбез. بارك الله لي ولنا في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات وذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع العليم.